Cemaat haller nişek. Kalibni başlayız. Menimcha muzika hem garmoniya degan bir u okean kibik. Eng aybat, eng diris investitsiya u o'quv bo'yicha. O'qirga kerak. Xiyolim professional yoqdan bizning tatar muzikani ikkinchi urovеньga ko'tarilgan. Rap. Rap 50 Cent. Selam, efirde Kalep. Hem bugün bizde konakta Aydar Valiyev o'zi. Hoş geldin Aydar. Aydar Valiyev, bayanchi. Әлі музыкаль мәктәптә укығанда Германияда конкурска барып, дипломант булып кайта. Музыкаль училищеда укығанда Гнейсенар академиясында стажировка үтә. Казан консерваториясында тәмамлый. Бик күп халыкара һәм Россия күләм конкурслар лауреаты. Татарстан Республикасы Дәүләт халык уен кораллары оркестры солисты. Айдарга сораулар яудыра башлаганчы, әйдәгез баштан тыңлап китәбез. Айдар, менә мин интервьюңда укыдым. Шушы фантазиядәге бер көйне син 8 ай буе эшләгәнсең, эшкәткәнсең дип. Һәр көйгә шул хәтле вакыт китәме син? Юк, бу фантазияны гомумән алганда 8 ай вакыт китте. Әйе. Мин үзем перфекционист шикелле үземне хис итәм инде. И менә хәзер һәр җырны алган вакытта аны әйбәтләп эшкәртергә кирәк, формасын bütün связкаларын эшләргә кирәк. Аннар бик күп вакыт китә сопровождениене, минус дигән әйбер инде ул. Шуны ясарга. Менә икенче әсәр мин аны 1-2 ел үтте инде. Һаман эшлим. 2 ел. Зәңгәр күлмәк дигән җырга. Шулаймы? Әйе. Әле эшләп бетмәдеме? Без ишталмыйбызмы әле? Юк, әле юк. Студияда эшли торган кешеләр арасында шундый термин бар, рыба дигән. Менә балык. Әйдә, син әзер булганнан бер нәрсә уйнала безгә берәр өзек. Менимчә, музыка
һәм гармония дигән әйбер ул океан кебек. Аны һәр вакыт күпме езсәң дә езеп бетереп булмый. Шуңа күрә минем өчен татар халык җырларын яңа гармониялар белән гармонизовать итеп, яңа сугыш бирергә менә шул минем максат. Чынлап та алар өшеп барган кебек, киңлеккә чыккан кебек менә бу музыканы тыңлаган вакытта чынлап та Айдар, рәхмәт бик зур. Болашактагы сезнең иң якты хатирәгез. Мин интегеп тирли әтинең гармонында, баянында бер кул белән уйнап утырадыр инде. Ничә яшисең анда? Миңа бер 7 яшь, 8 яшь булгандыр инде ул вакытта. Сен үзең теләйдеңме соң, әллә син интектеләр идеме? Юк, үзем. Бас, аккорд, шулай. Тында. Әҗәйләр ничек үтә иде синең җәй? Авылга кайта идеңме син? Ауылга минем әни ягыннан авыл Әлдермеш дигән, шунда гел кайтадыр ик без, әйе. Күңелле. Авылда баянда уйнамыйдыр нигәдер. Монда Нәрсә күбрәк уйныйдыр футбол? футболда уйнамыйдыр инде, шунда таяк тотып йөридер инде малайлар белән. Күңелле чак бар. Сез авылга кайтасызмы? Кайтасың? Сез нәрсә эшлисез? Авылга кайткач. Дәваниләргә булышабыз. Авылга кайткач бит инде анда футбол уйнарлык вакыт булса әйбәт бит инде. Әйбәт инде ул әйбәт, эш булмаса әйбәт. Мин кайткан вакытта минем якын дустым Крәгие. Иң якын дустым. Крәк, балта. Менә шулай җәйләр үтәдер. Баянда джаз стилендә уйнап буламы? Әлбәттә, баян бит ул оркестр шикелле. Ул Анда бөтен нәрсәне уйнап була дип әйтәләр. Чынлап та шулаймы? урысча әйткәнчә инде абсолютно самодостаточный инструмент. Менә монда тавыш, соло. Монда скрипканың смычогы. Без тавышны катырак сузабыз. Нирәк итәбез. Монда аккомпанемент, бас, ул контрабас инде. Аккорд, гитара, мәсәлән, фортепиано. Баяның чынлап бик матур. Моны син махсус ясатып алдыңмы? Каян алдың баян? Әйе. Ничә баяның бар синең гомумән? Бу тулыда эшләнгән баян махсус шундый шаян тапшырулар өчен, шаян концертлар өчен, Сен үзең сабантуйлар сайлап өчен. алдыңмы шундый Әйе. принт? Кыш җиткәндә инде минем кыш стилендә бар. Шулаймы? Снежинкалар белән, карлар белән эшләнгән. Сәнгать кеше Әйе. синдилеме? Аннары хохлама дигән әйбер бар. Әйе. Анда да бар? Рәсем. Шундый стильдә дә бар. Сен Баяннар күп. халык сен оркестрда уйныйсың аның белән. Юк, оркестрда мин уйныйм Юпитер дигән баянда, ул махсус Мәскәү фабрикасында эшләткән мин ул Ә аны. ничә баяның бар синең барлыгы? Эш баяны белән 4. Кайсы иң яратканы, иң якыны? Иң якыны филармониядә уйный торган баян. Нигә икән? Зуррак, ул более профессиональ дәрәҗәдә эшләнгән. Күбрәк белә дигән. Регистрлары бар аның. Әйе, аның тавышы да. Бәясе дә аның икенче. Ә күпме тора? Менә хәзерге вакытта бик әйбәт Юпитерны алыр өчен 3 миллион сум түләргә кирәк. Әйе. Бу баян 100 мең тора инде. Ничә бу 3 миллион тора, ә монысы 100 мең тора. Бу кичерәк, тавышлары уровеньга пониже инде эшләнә. Анда Мәскәү баянында инде используется другой металл, шведская сталь, полностью ручная работа инде. Иң әйбәт и иң дөрес инвестиция ул уку буенча. Укырга кирәк. Знаниялар, Белем алырга. белем алырга кирәк, әлбәттә. Иң зур инвестиция. Сезнең турында кеше нәрсәне белми? Мин бик агач белән эшләргә яратам. Шулаймы? Әйе. Бакчада, Нәрсә эшлисең? бакчада агачтан төрле урындыкмы, истәлме. Шулаймы? Кемдер әйтә,
баянистлар бит инде физически эшләргә тиеш түгел. Мин абсолютно ул фикер белән не согласен. Эшләсәң, куллар да көчле була, тонус та бирә ул, баш жау итә. Тамашачылардан келген сұрауларны Нариман бір-екі сұрауына айтып кетелі. Репертуарны ничек туплый икән ул? Баянчылар күп, кабатланмаска кирәк ул. Менә минем эшли торган җир оркестр инде ул. Халык уен кыраулар, дәүләт халык уен кыраулары оркестры безнең филармониядә. Ул минем өчен бер направление. Мин анда классик әсәрләрне уйныйм, махсус баянга язылган әсәрләрне уйныйм. Икенче направление ул минем джаз. Мин бик яратам джаз стилен. Һәм өченче направление ул менә татар әсәрләре, татар халык җырлары. Шуңа мин иң яраткан җырларымнан попурилар ясый башладым. Менә хәзерге моментта мөмкинлек булса, кая чыгып китәр идегез? Италиягадыр. Италиядә бик күп фабрикалар, баяннар ясый торган. Әйдә, ял итәргә бар иде хыман. Безнең баян бик халык бик ярата. Бик зур концертлар. Италияда яраталармы баянны? Бик яраталар. Анда бер 50 фабрика, төрле фабрикалар. Һәр бер фабрика бик зур дәрәҗәле инструментлар. Нинди музыкаль илиме? Әйе. Айдар баяныңны әліге өзің білән тұрып тұрсын. Қазір бір қысқа ғына бір видео язма қарайбыз. Аннан соң біз сеңа берім береміз. Ол видео язма, білмеймін, ол 60-ші еллар мекен, 70-ші еллар ма шуннан да соңырақ түгел инде. Анда Ғали Жәмлиханов ойнай гармонда, хаманда шундай сүрәтләр шул музыкаға ойнайлар. Қазір башта шуны қарайбыз, аннан соң сеңа берім етеміз.
шулай. Хәзер монда булачак безнең ике төрле видео язма. Музыкаль яктан аны син баетырга тиеш булачаксың. İkincisi de bütün bu tane karakterdagi video. Menimcha to'g'ri kelar. Sizning xiyolingizдағы yol nindi bo'lirga tiyеш? Yo'g'a yanında yotib, rahatlanib, joy etib, ezginagina bayonda o'ynab, quyoshda qizinib, tabiatni qarab, ağaçlarni, ulanlarni, quyoshni bilmayman endi. G'oyla bilan bog'larni ichida o'ynab yuringlar. Mana shu menimcha mening qizim bor. Menimcha mana shu yo'l mening xiyolimda. Aydar, әмнән музыкант буларак син нәрсә телисең? Менә сиңа бөтен мөмкинлекләр бар дисәң, менә нәрсә эшләрдең син? Нәрсә җитми сиңа бәлки менә музыкант буларак? Нәрсә кирәк? Минем хыялым профессиональ яктан бөтен безнең музыканы направлениеларны дәрәҗәсен күтәрергә. Менә Татар музыкасын дип әйтәсең. татар музыкасы да, менә безнең оркестрда да яңа сулыш әсәрләр буенча бирергә. Менә композитор яктан ул минем өчен бик кызык. Безнең татар музыканы икенче уровеньга күтәрергә. Менә Казахстанда, Төркиядә, Америкада урыс халкы тыңласын безнең җырларны. Без бит менә урыс җырларын беләбез. Төрле Америка җырларын беләбез. Ә менә безнең Казахстанда ай болуны беләләр инде, алмагачларны беләләр. Бүтән җырлар белмиләр. Менә шуны күтәрергә кирәк минем хыялым. Әйдә, без заказ бирә аласыз хәзер Айдарга, берәр музыка. Рэп. Рэп? 50 Cent. 50 Cent. 50 Cent на ничек инде уйнарга. Бик музыкаль яктан бик бай әсәр. Ике нотадан тора торган. Уйларга бик авыр. Бик авыр уйнарга. Әйтегез тагын берәр шундый авыр әсәр әйтегез әле. Ну тогда бумер. Татарский бумер. Татар килер белән. Мин бик яратам операция «Ый» дигән Әйе, фильмны. фильмны инде.
Музыка өлкәсендә сезнең кумирыгыз бармы? Татар җырчыларыннан әлбәттә беренче урында Хайдар Бигичев. Мин аның иҗатын бик яратам. Аннары Илһам абый Шакиров, әлбәттә. Флора апа Хөрмәтованы бик яратам тыңларга. Аның баян попуриларын тыңлаган вакытта аяклар үзе бии башлый. Аннары джаз музыкасы өлкәсендә инде пианист менә Оскар Питерсон дигән, Эрл Гарнер, Арт Татум, җырчыларда бик күп инде. Салават абый Фатхетдиновның элекке альбомнары бик ошый миңа. 2000-2003 елларга записи бар. Айдар, син менә чит ил аккордеонистлары, баянчылары белән дә аралашасың, алар белән чыгышлар ясагансың, хәтта чит илдә татар көйләрен уйнагансың икән. Ә менә син безгә менә монда бик төрле көйләр ишеттек, бүген әйтә берәр француз көендә уйнады үзеңнең интерпретациядә. Минем тормышымда бик зур вакыйга булды. Менә күптән түгел, 1-2-3 ел элек безнең Казанга, безнең оркестр белән чыгыш ясарга иң әйбәт аккордеончы, баянчы дөнья шарында инде Ришар Гальяна дигән кеше. Без аның белән бергә уйнадык. У джаз стилендә, мюзет стилендә күбрәк үз чыгышларын күрсәтә инде. Иң кызыгы ул концертка килде Виктория баяны белән 63 елда ул баянны аңа дәвәнисе бүләк иткән. Аңа ул вакытта 11 яшь иде. Ул баянын хаман исән, хаман уйный. Менә шундый кызык вакыйгалар булып алган минем белән. Ә хәзер инде Франция вальсы. Әмма ләкин безнең татар вальслары да бик матур. Бик матур. Мәсәлән, мин бик яратам. Тормышта иң мөһим әйбер нәрсә дип уйлыйсыз? Тормышта иң мөһим әйбер кеше булып калырга. Һәм кеше булып калсаң, синең профессиональ яктан да уңыш була, тормышта да, гаиләдә дә
балаларың да сиңа карап Тәрбияле булайым. тәрбияле үсәләр. Менә минемчә шул. Килгәнең өчен сиңа бик зур рәхмәт, Айдар. Сезгә Алга бик зур таба да син армый талмый эшлә, шулай теге тоткан юлыңны алып бар, яме шундый югары профессиональ дәрәҗәдә. Бик зур рәхмәт. Безнең концертуарга килегез. Бүгенгә калет тапшыруы тәмам. Хушыгыз. Айдар абый, бу тапшыруда минем баянга карата мөнәсәбәтләрем бигрәк тә үзгәрде. Сез текә музыкант, баян текә музыка коралы. Калеттән соң нинди сезнең фикерләр туды? Дөнья матур, дөнья киң. Бик зур рәхмәт, Айдар абый. Бик күңелле иде сезнең белән. Безнең тапшыру тәмам. Хушыгыз. Сау булыгыз.